жамағат хатынны балалар табы йортына илтеп тапшырган хәлләр булды. Гомер булмаганны менә дөнья көтәргә өйрәндем, ашарга пешерергә өйрәндем, бала карарга өйрәндем, дөнья көтәргә өйрәндем һәм 3-4 тапкыр көнгә шифаханәгә барып килергә кирәк. Җәмәгать РКБга хатынның хәлен белергә. Менә хатыннар өйдә юк чагында ирләр сезгә әйтә, иң тәмле, иң тиз җайлы пешерә торган ризык ул бәрәңге икән бала. Иртән дә бәрәңге, кичкә дә бәрәңге, төшкә дә бәрәңге. Изеп тә пешерәбез, терекилеш тә пешерәбез, байлап та пешерәбез, суга да пешерәбез, суганлап та пешерәбез, сугансыз да пешерәбез. Аллага шөкер җәмәгать, күршеләр генә караны Җавид Зөлфияны больницага илтеп куйгач йөзләрем агарып китте, сагындың ахыр диләр. Белмиләр бәрәңгедә крахмалның күп икәнен. Шуңа мурдының аппак булганын. Җәмәгать шифахана буенда имеш шул ук таныш ирләр хатыннары җанына килгәндә берсеннән суган исән кый. Әһәмиләтән бу суган сугына суырып тора икән. Хатын өйдә юк чакта берсеннән балык исе килә. Минем Аллага шөкер авызны ачкан саен бәрәңге килә. Теге суган исе килгән мужикның кызы туган, малае туган, эй шатлана инде. Брат, мин әйтәм, кемең бар? Малай бар ди. Ничә кило мин әйтәм? 2 кило ди. Кит әле нишләп бик бәләкәй дигәнем безгә җитә Җавид, безнең әле өйләнешкәнебезгә дә 2 генә ай ди. Теге балык исе килгән мужикның кызы туган, кәефе юк тегенең. Нишләп брат шатланмыйсың, мин әйтәм, кызың бар бит. Эй Җавид, миңа синеке кебек малай кирәк иде ди. Соң мин әйтәм, кыз да әйбәт инде. Эй, минем гаиләмдә булай да бер үземә 8 хатын ди. Ничек мин әйтәм, китте санап 4 кыз, хатын, теща, иш үтмәсә эт белән мәшебездә ана бит безнең заразада иде. Инде җәмәгать анда бит әле Казан кешеләре генә түгел, анда бит әле авыл җиренә килгән җегетләр дә йөри, хатыннары тирәсендә, имеш шифахана буенда. Җәмәгать Шупрәледән килгән бишәр малае, хатынын эзләп йөри. Бишәрләр бармы залда? Бармы? Анзалар булмаган җир юк бит. Әмма ләкин җәмәгать сиргәш бишәрләрне яратам. Сиргәш бишәрләр сөйләшүләрне яратам. Алар болай сөйләшәләр. Бөгәсеңә баскыч куеп 2 бәбәкне сүкеп чыгарамын ди. Син бик каты көләсең, үлә күрмәйәме? Ана җанында буш урын бар, күчебрәк утыр. Дуслар, менә теге Шупрәледән килгән мишәр малай катынын эзләп йөри. Кая минем катын? Катын каяды? Тегенән катыны кыскыра, нәрсә кырып йөрисең? Монда минде. Кемең бар? Юк булмагач кайт киткәнгә 10 көн бит инде ди. Син киткәннән бирле җылы ашашаган юк, иртәгә мунса ягабыз, мунсадан соң киеп чыгарга систа трусик та юк ди. Хатын акырат теге яктан, тәрәзәдән теге ягыннан әйләндереп киде. Теге җегет тә тракторист тырында бик башлы, аның бит үс ягы юк ди. Катын тоже башлы, дояркадыр инде, савымчыдыр. Алай булгач алдын артка гына киеп торды. Менә шундый хәлләр җәмәгать. Аллага шөкер. Рәхмәт. Рәхмәт. Кирәкме? Шапма, рәхмәт. Рәхмәт. Дуслар, менә әйткәнемчә, минем кебек өйләнгән акыллы, тауфиклы ирнең менә 2 малай булырга тиеш икән. Менә минеке 2, Аллага шөкер. Законная. Әмма ләкин дуслар, урамнан үткәндә һәр очраганың баланың башына сипап китәм. Шәригать шулай куша, бәлки ул синең балаңдыр ди. Менә җәмәгать, күләсез, мин сезгә тагын бер мисал китерәм. Менә Салаватның 1нче елны Камал театрында концерт куйган вакытларын хәтерли торгансыздыр, име? Менә сәхнәгә концерт вакытында гел, гүзәл, шибәр, матур, сылу кызлар чәчәк мендерәләр иде. Менә хәзер соңгы елларны искә алганыгыз бармы? Гел бәләкәй кызлар менәләр. Менә Салават шуларның башыннан сыйпыймы? Бүләгендә бирә. Әниеңә сәлам әйт дигән була. Җәмәгать, әйтәсе килгән сүзендә ул түгел. Гаиләдә кем генә туса да, улыгыз туса да, кызыгыз туса да, бәхете, шатлыгы, тауфигы белән тусын. Әгәр дә сезнең улларыгыз бар икән, аларга акыллы киленнәр насыйп итсен. Әгәр дә кызларыгыз бар икән, аларга уңган эшчән кияүләр насыйп итсен. Һәр вакыттагыча
Şükürdeşip matur itip yaşarga gine yazsın. Dostlar, ben sizin barınızı da malay tepiyi jivarga çakıram. Kilesiz mi? Kilingizde va, irtega gastrolga kitem.